gusto. Esto fue una clase de salsa. Әле бүген барыбызда анда түгел. Бергәләп җыелсак, 70-кә якын хатын-кыз без. Бүген безнең очрашуның төп сәбәбе итальянча паста ясарга өйрәнү. Кемнәрне кызыксындыра, шулар килде бүген. Әле узган атнада өйрәнгән биюне кабатладык. Аны безгә Колумбиядан килгән Маурисия өйрәтте. Клубыгызны ни өчен бәхет дип исемләдегез? Монда инде хуҗабикәләр генә йөри торгандыр. Бәхет һәр кешегә таныш һәм бик кирәкле хис. Шуңа күрә клубыбызда һәр хатын-кыз кайтаваз таба ала. Әлбәттә, хуҗабикәләр генә түгел. Араларында эшмәкәрләр, заводта эшләүчеләр, офис эшчеләре дә бар. Оештырганчы бу өлкәне яхшы белүче психолог белән киңәшләштем. У каждой женщины наступает такой момент в жизни, когда она хочет реализовать себя не только как мама, как жена, как близкий человек кому-то, но и как личность в обществе. Һәрбер хатын-кызның тормышта әни һәм ир хатыны булып кына түгел, шәхес буларак та формулашасы килә. Хәзерге көндә күпчелек ирләр хезмәте гүзәл затлар җилкәсенә төшә. Бу табигатыбызга каршы килә торган закон. Тумыштан ук хатын-кызга йорт җирне, гаиләне саклаучы, яклаучы кебек сыйфатлар бирелгән. Бизнеста да шулай ук. Эш ачып җибәргәнсең икән, хезмәткәрләреңә карата син шундый мөгаләмәдә буласың. Алар синең җылыңны, тәнкыйтеңне дә бер караштан аңларга өйрәнә. Шул вакытта гына бердәм коллектив туплап була. Хатын-кыз эшмәкәрлек эшен башлап җибәргәндә, кемнең дә булса ярдәменә мохтаҗ. Иреме ул яки дус кызларымы аңа һич шиксез киңәшләре белән булыша ала. Җитәкче хатын-кыз иң элек үз көченә ышанырга тиеш. Стиле һәм имиджы турында да онытырга ярамый. Чөнки коллектив өчен син бар яктан да камил һәм үрнәк булырга тиеш. Ягез кызлар, Италияга барып кайтыйк. Анда нинди тәмле пасталар белән сыйлыйлар икән. Бүген безнең аның серләренә Ирина өйрәтер. Ирина, Италиядә яшәп кайттыңмы әллә пешерү осталыгына каян өйрәндең? Китаптан укып, кызлар, һәммәгезгә эш бар. Иң беренче эш итеп, макароннарны кайнап чыккан тузлы суга пешерергә салабыз. Тукмаш әзер булганчы, җиңелчә генә салат әзерлибез. Ул гади дә, шул вакытта матур да булырга тиеш. Паста өчен куе сөттән һәм кызыл балыктан соус ясарга кирәк. Аның өчен кызган табага зәйтүн мае тамызып, туралган сарымсак салабыз. Кыздырмыйбыз, җиңелчә тәме генә чыгарлык булсын. Пешкән сарымсакны алып, куе сөт салабыз. Куе крем хәленә килгәнче табада булгатып торабыз. Кайнап куергач, ваклап туралган кызыл балык өстәлә. Балык ярым әзер, шуңа күрә җиңелчә генә берничә минут пешереп алуда җитә. Пешкән тукмашыбызны әзер соуска кушып яхшылап әкрен генә булгатабыз. Тукмашка соус тәме сиңәрлек булсын. Хәзер сауытларга бүлеп, өстенә вакланган пармезан сибеп, яшел тәмләткеч белән бизәп, табынга бирәбез. Ашларыгыз тәмле булсын. Искиткеч тәмле булган. Хатын-кызның кулы тәмле булса, ягъни теләгендә булса, әллә нинди тәмле ризыклар әзерли ала икән. Шулай бит, кызлар? Бик тәмле булган. Тәмле ризык әзерләргә өйрәтеп, син безне шатландырсаң, без сине бәхет күбелекләре белән куандырабыз. Гомерең буе алар синең яныңда эчеп бәхет биреп торсын.